Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез. Кайбер ширкәттәге бакчачыларны яхшы яңалык көтә. Быел берничә бакчада юллар төзекләндереләчәк, насос станцияләре урнаштырачаклар. Авыручылар саны арта, медицина битлекләре юк. Ситуация ничек хәл ителә? Мәчет төзелешенә үз кесәсеннән 1 миллион сум. Наил Мәхдиев Җәмигъ мәчете иганәчеләренең берсе булды. Бакча сезоны ачылуга күп калмады, бакчачылар үз кишәрлекләренә ничек барып җитәргә дип борчыла. Моннан тыш, кыштан соң юлларда йөри алмаслык хәлгә кергән. Шулай да яхшы яңалыклар бар. Быел бакчачыларга ярдәм итү һәм финанслау программалары буенча юлларны ремонтлау көтелә. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. Василий Яченко инде күп еллар гидростроитель 2 бакчачылык җәмгыятендә тора. Ират сүзләренә караганда, һәр кыштан соң юлларда тирән чокырлар барлыкка килә. Хәрәкәт итү кыен. Нам дороги нужны, надо делать. Прошлый год начали, не успели. Сейчас сделаем, я думаю, вопросов нету. Дорога хорошее дело. Освещение есть, чтобы вода была вовремя, электроэнергию вовремя подали. Чолы бакчачылар ассоциациясе җитәкчесе һәм гидростроитель 2 рәисе Виталий Быков хәбәр иткәнчә, якын арада берничә бакчачылык ширкәтендә юллар ремонтланачак. Хәзерге вакытта ремонт буенча исәп-хисап эшләре бара. 3нче ел рәттән бакчачылык ширкәтләре республика программасында катнаша. 2019 елда әлеге программа ярдәмендә 4 бакча ширкәтләре юллар өлеше ремонтланды. В этом году, значит, у нас остается гидростроитель 2, доделать дороги внутри общества СТ «Заря-4». И по программе помощи, значит, финансирования у нас идет «Виктория», садовое общество «Алма», «Кама-2» и «Сосновая роща». Юллардан тыш энергетик Алтын В, Кама, гидростроитель 1 ширкәтләрендә 6 миллион сумлык насослар алыштырылачак. Бережок ширкәтендә резервуарлы өстәмә скважина куелачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шоуда бер атна эчендә ОРВИ белән авыручылар саны арткан. Роспотребнадзор мәгълүматларына караганда, көчле респиратор вирус инфекцияләренең 3138 очрагы теркәлгән. Соңгы атнада грипп белән авыручылар саны 52 кешегә җиткән. Шуларның 25-е балаларда. Узган атна белән чагыштырганда авырулар саны 5%-ка арткан. Медицина битлекләренә килгәндә, чаллы даруханәләрендә алар юк. Татарстан Республикасының Роспотребнадзор идарәсенең территориаль бүлеге башлыгы Илгизәр Бариев сүзләренә караганда, әлеге проблема шишелмәгән, ләкин алар медицина битлекләренең кайтартуын күзәтеп бара. Әлегрәк битлекләр Кытайдан кайтарылган булган. Республикада аерым санитар-эпидемиологик режим игълан ителде. Ул 15 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республика хөкүмәтенә кибетләрдә беренче чиратта кирәкле продуктларның һәм товарларның булуын аерым контрольгә алырга кушты. Көн саен мониторинг алып барачаклар. Республикада 1000-гә якын азык-төлек һәм эшкәртү сәнәгате предприятиесе эшли. Алар халыкны төп азык-төлек төрләре белән тулысынча тәэмин итә. Татарстанның ит, сөт, йомырка һәм икмәк белән тәэмин ителеше 100%-тан артык. Шикәр һәм бәрәңге буенча 300%-ка якын. Үсемлек мае буенча тәэмин ителеш нормадан 6 тапкыр артыграк. Чаллы мэры Наил Мәхдиев Җәмигъ мәчете төзелешенә 1 миллион сум акча биргән. Шәһәр башлыгы бу карарны гаиләсе белән киңәшләшеп кабул иткән. Наил Мәхдиев мәчетнең корпусы төзелешен 2020 ел ахырына тәмамларга планлаштыралар дип белдерде. Төзелеш өчен барлыгы 14 миллион сум тирәсе акча җыелган. Билгеләп үтелгәнчә 2018 ел белән чагыштырганда керемнәр күләме 2 тапкырдан да арткан. Ул вакытта 6 миллион ярым тирәсе акча җыелган булган. Татарстанның 1000-гә якын педагогы Чаллыга килде. Шәһәрдә Россия педагоглары мәгариф инновацияләре форумы узды. Ул 2 өлешкә бүленгән иде. Беренче көн балалар бакчалары хезмәткәрләре өчен, икенчесе мәктәп һәм урта һөнәри белем бирү учреждениеләре укытучылары өчен. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез сюжетында.
Форум программасы пленар утырыштан һәм тематик секцияләрдән турды. Укытуга мотивацияны арттыру практикасы, иҗади остаханә һәм инклюзив һәм коррекцион белем бирү. Тематика в День детских садов, в основном, конечно, она направлена на творчество, на развитие креативности. Мы привлекаем лекторов в основном с мастер-классами, чтобы они приходили и показывали уже те методы, те какие-то, не знаю, свои наработки, которыми они могут поделиться. И воспитатель, уходя с форума, мог применить это здесь и сейчас. Укытучылар өчен лекцияләр тематикасы шундый ук. Лекторлар үзләренең эшләнмәләре, инновацияләр турында сөйләде һәм педагоглар өчен мастер-класслар үткәрде. Спикерлар арасында Олимпиадага әзерлек буенча Казан мәктәбе укытучылары, Ярославль химия заводы вәкилләре, шулай ук Казан һәм Йоршаудан инклюзив белем бирү буенча белгечләр. Катнашучылар 8 сәгатьлек лекция уку узу турында сертификат алды. Яңа тәҗрибә алырга дип килдек ди педагоглар. Бу форумда беренче катнашам әле. Сүз дә юк. Монда лекциялар бик кызык күренәләр, кызыктыргыч, шулкадәр дип мавыктыргыч. Без бөтенесен дә булырга тырышачакбыз. Илгә без форумдан күп нәрсә алып кайтырбыз дип көтәбез. Сәламәтлек шикле балалар белән эшлим. Шуңа инклюзия мине кызыксындыра. Мин мастер-класска барырым, шул мастер-класска. Форум Россиянең һәр төбәгендә 2 елга бер уза. Оештыручылар халыкара юнәлешне дә үстерә. Форум бәйсез дәүләтләр бердәмлегенең берничә илендә, Казакъстанда, Ташкентта, Әрмәнстанда узды. Алга таба аны Беларусь Республикасында, Үзбәкстанда һәм Азәрбайҗанда үткәрергә планлаштыралар. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, яңалыклар. Мәскәү өлкәсенең Чехов шәһәрендә юниорлар арасында сумо буенча Россия беренчелеге узды. Ярышларда Россиянең төрле почмакларыннан 300-дән артык спортчы катнашты. Татарстан җыелма командасы составына 10 спортчы керде. Чаллы студенты Ольга Романова да шулар арасында. Ул бер юлы 2 медаль яулый алды. Җиңүче белән хәбәрчебез очрашты. Ольга Романова сумо көрәше буенча Чехов шәһәрендә узган ярышларда 2 яшь категориясендә көмеш һәм бронза яулады. Бу нәтиҗәләр белән Ольга Романова апрельдә Бакуда узарга тиешле Европа беренчелегендә катнашу өчен Россия җыелма командасына сойлап алынды. Кызның уңышы гаҗәпләндерә, чөнки сумо белән профессиональ рәвештә ул күптән түгел генә шөгыльләнә башлаган. Сумо как-то меня заинтересовало. Там очень все организовано и строго дисциплинировано. То есть не так просто выйдешь, например, тебя сразу выгонят. Там нужно перед тем, как вышел на дахьё, это получается такой, нужно ритуал свой сделать, получается, показать, что ты без оружия. И ты после того, как продемонстрировал это, ты уже выходишь к сопернику. Ольга шөгыльләнә торган төп спорт төрләре ирекле көрәш һәм билбау көрәше. Еш кына сумода да әлеге алымнарны кулланасы килә, әмма тыелып калырга кирәк. Без көндәшебезне билбау көрәшендә чистага алым ясап, аркасына яткызырга тиеш. Сумо көрәшендә көндәшебезне без итеп чыгарга тиеш. Чиста җиңү яллар өчен. Ольга педагогика университетының физкультура факультетының 3-нче курс студенты. Ул тренировкаларга, ярышларга барырга һәм сессияны тапшырырга да өлгерә, фәнни конференцияләрдә дә чыгышлар ясый. Бик яхшы студент, яхшы спортсмен, бик яхшы укый. Дәресләрне калдырмый. Ләкин ул аңа авыррак укуы дип әйтәсем килә, чөнки нагрузканы күп ала. Тренировкаларга кирәк, көнгә аз дигәндә 2 мәртәбә. Ольга Романовага кадәр сумо буенча шәһәребезнең бер генә спортчысы да зур турнирларда уңышлы чыгыш ясый алмады. Җиңү өчен иң мөһиме хезмәт сөючәнлек һәм тәрбия ди студент. Эльвина Андрова, Константин Величко, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә уңышлы эш атналары теләп, сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2.